Исәнәрмесез, дуслар? Мин Шаян рәссам. Сездә кунакта. Юк, сез миндә кунакта яшь дусларым. Мин сезне кунак итәргә әзер. Рәхим итегез. Без сезнең белән бүген җиләк җимешләр ясарбыз. Ягъни кунак сые. Сезнең барсы да әзерме? Әзер булса, әйдәгез эшкә керешик. Кара маркер белән мин иң беренче итеп алма ясарга уйлыйм. Алманың сабагын ясадым. Хәзер әйдәгез әле яфрак та өстәп куйык. Ике күз. Һәм авыз. Күзләренә керфекләр истибез. Маркерны алып куям да, кызыл карандаш белән алманы буй башлыйм. Кып-кызыл булып өлгереп пешкән безнең алмабыз. Бөтен йөзе белән елмая, Шаян үзе. Сабагын коңгырт. Яфракларын яшел төскә буйым. Алманың төбен әйдәгез әле. Шәмә хәтескә буяп куйык. Мотор гына килеп чыга бит. Балалар, мин менә бу тирәгә тагын бер түгәррәк сызам. Күзләр. Һәм керфекләр ясыйм. Яфрак. Һәм шулай ук шадралар өстәп чыгам. Бу безнең кемгә ошады? Нәрсәгә ошады? Әфлисун. Әфлисуннар нинди төсле була? Әйе, кызгылт сары. Әйдәгез әле безнең елмаеп тора торган Әфлисун кызын кызгылт сары төскә буйык. Әфлисун җылы ярата. Ул көньякта үсә. Менә безнең алма белән кайда дуслаштылар икән алар? Хей, кибет киштәсендәдер инде. Сыйык яшел төсле карандаш алам, һәм Әфлисунның ике яфрагын да шул төскә буяп куям. Карагыз әле, дуслар, менә монда да урын бар бит. Әйдәгез әле тагы бер иптәш дусны ясыйк. Аңа банан дип исем кушыйк. Бананга күзләр һәм керфекләр төшерәбез. Һәм сары төс белән бананны буй башлыйбыз.
Бананның буялмый калган кабыгының менә бу җирен кызгылт итик. Әфәрин, шәпшен банан рәсеме килеп чыга безнең. Тагы нәрсә ясыйбыз? Әйдәгез әле монда кара маркер белән груша ясыйк. Груша алманың якташы. Ул менә булай ясала. Ике күзе, уртасына кара төрткеләр һәм кирпекләр куябыз. Авызын да ясыйбыз. Ул елмая, дусларын күреп сөенә. Грушалар нинди төсле була? Яхшы, әйдәгез әле безнеке сыек яшел төсле булсын. Сыек яшел карандаш белән грушаны буяп куябыз. Сабагын көрән төсле итәрбез. Яфрагын куе яшелгә буярбыз. Менә шулай итеп, шаян җиләк җимешләрне без бергә җыеп бетердек. Безнең бик матур рәсем килеп чыкты. Менә шундый җиләк җимешле шаян рәссам инде мин. Бүгенгә кадәр җитеп торыр, киләсе очрашуларга кадәр.